Исәнмесез укучылар, без сезнең белән алдагы дәрестә химия фәненә төшенчә бирдек. Әйдәгез искә төшереп алыйк. Химия нәрсәне өйрәнәсең? Химия мәддәләр, аларның үзлекләре, мәддәләрнең әверешләре һәм бу әверешләргә хас булган күренешләрне өйрәнүче фән. Әйе, химия күренешләрне өйрәнә. Димәк, безнең бүгенге дәресебезнең максаты күренешләрне өйрәнәбез. Әйләнә тирәгә күз салыйк. Безнең тирәбездә һәр вакыт нинди дә булса күренешләр, үзгәрешләр бара. Табигать гаять зур лаборатория. Анда төрле мәддәләрнең формасы, агрегат халәте тезлексез үзгәрә. Шулай ук һәр даим яңа мәддәләр барлыкка килеп тора. Яз җиткәч, яшел үсемлекләрдә углекислый газдан һәм судан глюкоза һәм крахмал барлыкка килә башлый. Көзен исә яфраклар сары, кызыл төскә керә башлыйлар. Кеше табигатьтән алынган мәддәләрдән табигый газ, нефть, рудадан үзенә кирәкле бензин, резина, пластмасса, сүз ясый, металларга әверелдерә. Еш кына күп саны әверешләр нәтиҗәсендә табигатьтә булмаган яңа мәддәләр табыла. Кояш, су, углекислый газ һәм башка мәддәләр тәэсирендә тау токымнары һәм минераллар акрынлап таркала һәм яңа мәддәләргә әверелә. Барлык бу күренешләр вакытында башлангыч мәддәләрнең җимерелүе һәм аларның состав өлешләреннән яңа мәддәләрнең формалашуы күзәтелә. Әйләнә тирәдә бик күп күренешләр: вулкан атылу, бәс ясалу, көзен яфраклар чирү, агач яну, томан ясалу, болытлар барлыкка килү, боз эрү, кәгазь яну, сөт эчү, металлар эретелү күзәтелә. Табигатьтә үзгәрмәй торган мәддәләр юк. Хәтта иң нык материаллардан салынган биналар, корабльләр, күперләр җимерелә. Шуңа күрә аларны вакыт-вакыт тыргызырга кирәк. Җисемнәр белән булган теләсәнди үзгәрешләрне күренешләр дип атыйлар. Күренешләр икегә бүленә: физик һәм химик күренешләр. Укучылар, әйдәгез тәҗрибә карап алыйк. Тәҗрибә өчен парафин алабыз, карыйбыз. Парафин ак, каты халәттә. Коры ягулыкны алам, кабызабыз. Куркынычсызлык техникасы кагыйдәләрен үтибез, шырпыны кымга тыгып сүндерәбез. Хәзерге вакытта парафинның агрегат халәте каты, утка куябыз һәм ут өстендә тотабыз. Укучылар, игътибар белән карагыз. Нинди үзгәрешләр барганлыгын күзәтәбез. Парафин безнең каты халәттән сыек халәткә күчә. Парафинның агрегат халәте үзгәрә. Парафин эреп бетте. Утны сүндерәбез. Һәм парафинны суытабыз. Парафинның суынганын көтәбез. Игътибар белән карыйбыз. Парафин каты халәттә иде, эреттек, сыек халәткә күчте һәм ул яңадан каты халәткә керде. Димәк, безнең монда мәддәнең бары тик агрегат халәте генә үзгәрде. Мәддәләрнең агрегат халәте, формасы үзгәрү белән бара торган күренешләрне физик күренешләр дип атыйлар. Бирелгән мәддәләрдән икенче мәддәләр барлыкка килү күренешен химик күренешләр дип атыйлар. Химик күренешләрне икенче төрле химик реакцияләр дип йөртәләр. Укучылар, әйдәгез алдагы тәҗрибәне карап алыйк. Игътибар белән карагыз, нинди үзгәрешләр барганлыгын күзәтик. Мин бакыр 2 сульфаты алам. Бакыр 2 сульфаты ул була зәңгәр су төстә. Бакырның барлык ионнары судагы эремәләрендә зәңгәр су төсенә бирәләр. Пробирка салабыз, куркынычлык техникасы кагыйдәләрен үтибез. Пробирканы эш бармак белән тотабыз. Этикетка ягы уч ягында кала. Һәм мин аңа натрий гидроксиды салам. Шулай этикетка уч ягында кала. Әкрен генә агызабыз. Укучылар, нинди үзгәреш күзәттек? Дөрес әйтәсез, реакция вакытында безнең куймасы барлыкка килде һәм төсе үзгәрүне күзәттек. Куймасы ул утырым дип атала. Әйдәгез алдагы тәҗрибәне карап үтик. Алдагы тәҗрибә өчен безгә ак бур кирәк. Пробиркага ак бур кисәге салам. Һәм мин аңа хлорид кислота сермәсе кушам. Бу тәҗрибәдә без газ аерып чыгуны күзәтәбез. Димәк, химик реакциянең бер билгесе булып, газ аерып чыга. Укучылар, хәзер алдагы тәҗрибәне карап үтәбез. Идея куллана торган гади генә тәҗрибә. Игътибар белән күзәтегез, нинди үзгәрешләр күзәтәбез. Алабыз шырпы, яндырабыз шырпыны.
Шырпы янган вакытта нинди үзгәрешләр күзәтәсез? Әйе, әгәр дә мин эскә кулымны куям икән, мин аннардан җылылык сизәм. Димәк, шырпы янган вакытта яктылык һәм җылылык күрәбез. Газ аерып чыга, ис барлыкка килде. Аксыл төстәге шырпы кара төскә керде. Бу тәҗрибә вакытында сез берничә төрле билгеләрне күзәттегез. Химик реакцияләрнең билгеләре: төс үзгәрү, ис сизелү, утырым барлыкка килү, газ аерып чыгу, җылылык, кай вакытта яктылык аерылып чыгу. Нәтиҗәдә химик реакцияләр вакытында химик билгеләрнең бер тәҗрибәдә берсен генә түгел, берничәсендә бер үк вакытта күзәтергә мөмкин. Химик реакцияләр башлансын өчен нинди булса шартлар кирәк. Мәсәлән, учак яккан вакытта тизрәк кабынып китсен өчен без утынны ваклыйбыз. Без аның ырыну өслеген, мәйданын арттырабыз. Мәддәләр эрегәндә тагы да ныграк кисәкчекләргә бүленәләр. Шунлыктан күп кенә реакцияләрне эремәләрдә үткәрәләр. Шулай ук реакцияләр башлансын өчен күп кенә очракларда мәддәләрне билгеле бер температурага кадәр җылытырга кирәк. Химик реакцияләр башланып китү өчен шартлар: мәддәләрне ваклау һәм болгату, мәддәләрне билгеле бер температурага кадәр җылыту. Ничек уйлыйсыз, балалар? Физик һәм химик күренешләрнең тормышта, кеше тормышында әһәмияте бармы? Әлбәттә бар. Әйдәгез, биологиядә өйрәнгән белемнәргә нигезләнеп искә төшереп алыйк. Бөтен тереклекнең дә иң мөһим төп өлеше булган табигатьтә барча процессны әйтеп китегез әле. Әйе, дөрес әйтәсез, балалар. Ул безнең фотосинтез процессы. Фотосинтез процессы табигатьтә булмаса, яшәүне бөтенләй күз алдына китереп булмас иде. Химик реакцияләр көнкүрештә кулланыла. Бер генә җитештерү дә химик реакцияләрдән башка үтми. Димәк, дәресебезгә нәтиҗә ясыйбыз. Күренешләр икегә бүленә: физик һәм химик күренешләр. Физик күренешләр вакытында мәддәләрнең агрегат халәте, формасы һәм размеры гына үзгәрә. Ә химик күренешләр вакытында бер мәддә икенче мәддәгә әверелә. Кабатлап алабыз. Димәк, химик реакцияләрнең билгеләре булып: төс үзгәрү, ис бүленеп чыгу, газ аерып чыгу, җылылык, кай вакыт яктылык аерылып чыгу һәм утырым барлыкка килү.